Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды күңел күзе белән Коръән укыйм дип аталган акциясын ачып җибәрә. Бүгенге көндә изге китабыбыз Коръәнгә игътибар артканнан арта бара. Хәтта күрмәүчеләр арасында да. Безнең тарафтан нәкъ шундый кешеләргә, күрү мөмкинчелекләре шикле булган кешеләргә изге Коръәнне өйрәнүдә, укуда булышлык күрсәтү һичшиксез изге эш булыр иде. Күңел күзе белән Коръән укыйм акциясының төп максаты Луи Брайль шрифтында Коръәнне бастырып, аны күрмәүчеләргә тапшыру. 6 томнан торган әлеге басма 7600 сум тора. Якты дөньябызның гүзәллеген, матурлыгын күрүдән мәхрүм булган кардәшләребезгә, күрү мөмкинчелекләре шикле булган кешеләргә әлбәттә без ярдәм итәргә тиеш. Ярдәм кулы сузыйк, булышыйк, изге эшләр күбрәк кылыйк.